Касыйм шәһәренең борынгы урамнарыннан атлыйбыз. Иске йортлар, аларның тәрәзәләре, ишекләре, ниндидер кичкенә генә бизәкләре. Булар барысы да безнең халкыбызның йөзен саклый. Иң мөһиме, без халкыбыз артыннан дөнья гизеп, аны танытабыз. Халкым моңа лайык. Рязань өлкәсе Касыйм шәһәренә безне анда узган вакыйгалар алып килде. Данлыклы Касыйм татарлары белән аралаштык. Үз кулларыбыз белән борынгы ташларны тотып карадык. Шушы җирлекнең бик бай тарихына кагылдык. Бу бер мизгелдәй узган вакыт матур хатирәләр калдырды. Иң мөһиме, тагын бер кат шәхесләребезнең исемнәрен атадык. Вакыйгалар дигәннән Казан ханбикәсе, затлы кызыбыз Сөембикәбезгә һәйкәл ачудан башлыйк әле. Үз туйгыларыбызны сезнең белән уртаклашасы килә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Касыйм шәһәрендә нәкъ менә Сөембикә шәхесенә тукталу бер сүзсез дөрес булыр. Казан һаман сине көтә, язмышыма хуҗа була. Кайт зинһар Сөембикә, Әлбәттә, Сөембикә язмышы иң әһәмиятле дип әйтелә. Чөнки нигездә менә шушы хатын-кыз ул чын мәгънәсендә татар халкының сөекле кызы. Сөекле кызы. Чын мәгънәсендә нәрсәләр генә күрмәгән ул мискин. Ниләр генә ишетмәгән ул. Кемнәр генә аның турында ни генә сөйләмәгән. Ә ул һәр вакыт үзенең милләтенә, халкына турылыклы булып калган. Сөембикә ул татар халкының менә бәгыр авазы. Ул халыкның бер символы, аерылгысыз. Халкыбыздан шул кадәр ярата. Без кайларда гына йөрсәк тә менә Сөембикә, Казан, Сөембикә манарасы дигән сүзләр ул ничектер үздексез яңгырап тора. Һәм бүген менә бу җирдә, аның вафат булган җирдә аңа һәйкәл куелу, бу инде безнең заманабызның иң зур бер гаделлеге, бу бик зур, бик күркәм вакыйга һәм халкыбызга алга таба да илһамланып яшәр өчен бер форсат булыр дип уйлыйм. Казан һәм Касыйм. Менә тарих бит инде бу. Менә шул хакта ишетәсе килә. Беренчесе Казан һәм Касыйм. Касыйм һәм Казанның беренче ханы Мәхмүд, алар Улуг Мөхәммәднең уллары. Алар Шыңгызытлар һәм Улуг Мөхәммәд рус Василийны җиңә һәм аны зур акчалар түләтеп, һәм менә шушы җирләр өчен иреккә җибәрәләр. Мәскәү патшасын, бу элекке татар җирләре, алар аны Касыймга бүләк итәләр. Һәм Касыйм ханлыгы аша Мәскәү үзенең сәясәтен Казанга йогынты ясый. Әйтәсем килә, монда да Шыңгызытлар һәм һәр вакытны Казанда ике партия була. Аның берсе Мәскәү партиясе, икенчесе Кырым партиясе. Кырым партиясе ул Ныгайлар һәм Кырымнар, ә Мәскәү партиясе менә шушы аша килә. Һәм һәр вакытны ул чордаң тәртипләре буенча монда Шыңгызытлар гына утырырга тиеш була. Шуңа күрә яисә бу ханнар утыра, мәсәлән, менә шушы Шаһгали 3 тапкыр утыра Казанда, һәм ул шул Кырым партиясенең ханы Сафагәрәй 3 тапкыр утыра Казанда. Алар гел алыштырып торалар һәм Казан ханлыгы чорында, мисал өчен, 13 хан утыра, ә Мәскәүдә шул чорда барлыгы 3 патша гына утыра. Менә шуңа күрә Мәскәүнең ханнары дәвамлы һәм ныклы сәясәт уздыралар, ә монда хан алышынып тору сәбәпле һәр вакытны вазгыять гел ызгыш талаштан тора Казан ягында. Инде Сөембикәгә килгәндә, Сөембикә ул Юсуф Мирзаның кызы. Юсуф Мирза ул зур җидебәкнең Исмагыйль бәк Улыбәк була. Шуның энесе һәм шуның кызы Исмагыйль Юсуф бәкнең кызы Сөембикәне иң башта бирәләр Җангалигә. Шуларның оныклыкларына Җангали үлгәч, аны бирәләр Сафагәрәйгә. Һәм Сафагәрәй үлә 1549 елда, һәм Сафагәрәй үлгәндә аның улы Үтәмешгәрәйгә 2 яшь була, һәм ул инде дәүләт эшләрен алып бару алмау сәбәпле Сөембикәне ханша, ханбикә итеп оештыралар, һәм 51 елны тау ягын руслар аннексировать итәләр, һәм бу якка куркыныч тугач, Казаннар Үтәмешгәрәй белән Сөембикәне Мәскәүгә биреп, сугыштан котылып калалар. Һәм инде Мәскәү аны инде көчләп бирә Шаһгалигә. Ә инде соңгы язмышы турында мин имеш-мимешләр генә әйтә алам. Мин үзем Казан ханлыгы буенча хезмәт яздым, һәм шул хезмәттә мин күрдем, анда Сөембикәнең җылаганын һәм әйтә, нигә ди мине ди былай түбәнлеккә төшерәләр, миңа бер кичкенә генә улус бирсә дә, улус инде ул биләмә. Мин шунда тыныч кына яшәр идем дип. Һәм инде менә бу төрбәдә, бу Шаһгали төрбәсе, анда 8 урын, анда инде шуның берсе Сөембикәнеке дип уйлыйлар.
алмыйлар. Әгәр аны ныклап торсалар, Сөембикәне юк микәне белеп була. Чөнки аның улы Үтәмеш Гәрәй, аны чукындырып Александр диләр. Һәм Александр Киреевич ул инде Ливон сугышында да катнаша һәм шул ук вакытта ул 21 яшендә үлә һәм Мәскәү Кремлендә Явыз Иван белән янәшә җирләнгән. Һәм аның ДНК-сы белән Сөембикәнең ДНК-сын чагыштырып, аларны нитергә була. Монда инде казу эшләре була. Мәсәлән, шул 50нче елларда монда Мәскәүләр казып, андагы сөякләрне Мәскәүгә дә алып китәләр. Мин аларның язмышын белмим. Кыскасы, нәрсә генә булса да, Сөембикәнең җирләнгән урыны шушында. Монда әле бу зират бар. Монда әле моннан ерак түгел генә төрбәле, моннан 600 метр борынгы татар зираты бар, һәм моннан 2 километрдан ерактарак бик зур төрбәле борынгы ташлы тагын ханнар зираты бар. Монда тарих өстендә тарих. Сөембикәгә төрле караш. Бер яктан моны фаҗигале язмыш дип әйтә, икенче яктан бөек. Тарихтан караганда төрлечә карарга була. Ләкин халык өчен бу героик батырлыкны күрсәтү, милләтнең бәйсезлеге, менә моны бу шәһәрдә кую бу символично. Әкренә Алла бирсә Казанда да булыр дип уйлыйм. Ышанасым килә. Һәм башка шәһәрләрдә. Бүгенге вакыйга турында нәрсә әйтәләрсез? Сөембикәгә памятник. Ну, Сөембике было ведь из 14 правителей. Ну, женщина одна была же. Остальные все Эшелер, да. Ну, положительно относимся, конечно, рады, да. Очень рады, что вести поставят Сөембике. Мы недавно услышали об этом, потому что ездим по всем этим и говорят, вот, что поставят вести памятник. Очень рады, очень. Ну, это исторический факт, историческая героиня, и просто волей судеб сложилось так, что удалось прикоснуться к созданию прекрасного образа казанской царицы. Ну, я из семьи художников, так получилось, что у меня братья Хановы, наверняка известные люди в городе Казани. Вот, это мои дяди. Вот, и так получилось, да, что я также встал на рельсы изобразительного искусства и искренне рад тому, что прикоснулся к произведению, которое будет радовать город Касимов. Надеюсь, многие столетия, да? Татар тарихында тагын бер зур вакыйга. Рязан өлкәсе Касыйм шәһәрендә ханбикәбез Сөембикәгә беренче һәйкәл ачылды. Чыннан да бу монда татарларның барлыгы һәм аның тарихы бүген дә яшәве турында сөйли. Менә без бит инде һәр вакытта әйтәбез, кайчандыр беренче тапкыр була дип. Менә без инде күптән хыялланып йөргәнек, ничек итеп үзебезнең Сөембикә ханбикәнең менә шундый һәйкәл образына әйләндерергә дип. Бу зур шатлык. Без әйтәбез инде, һәйкәлләр ул һәр вакытта да уртак тарих, берләштерү урыны бик матур монда скверда килеп чыкты. Шуңа күрә Касыйм халкына, татарларга, активка, җитәкчеләргә рәхмәтне белдереп, бүгенге көндә татар дөньясында әйтәбез. Менә Касыйм дигәндә анда тагын бер символ килеп чыкты. Шуңа күрә монда килегез, карагыз, берләшегез, бәхетле булыгыз һәм татар халкының һәм Россия халкының менә бердәмлеге турында, тарихы турында шушында сөйләгез, җырлагыз, планнар корыгыз дип. Сөембикә бик уникаль шәхес. Ул чынлыкта татар дөньясының үзгәрү чорында яшәгән кеше. Билгеле, аның язмышы трагик. Ул бит инде шундый биек урыннарда утырганнан соң монда Касыймга җибәрелә чынлыкта сөргенгә. Һәм ул аның тормышында юкка чыга. Без хәтта аның кайда күмелгәнен дә белмибез. Төгәл итеп. Ну, уйлыйбыз монда күмелгән дип, чөнки хайыр мәгълүматы бар ул турыда. Инде бу җирлектә аның булуы, ул чынлыкта татарларның рус дөньясында ничек иттереп борынгы заманнан эчтә яшәүләре турында бер сигнал безнең өчен барыбызга дагы. Biz монда чынлап та Тукай әйтмешле изле халык. Кая карасада монда татар сөяге ята, татар кешесе килеп чыга. Бу элекеге тормышларның дәвамын без бүген дә күрәбез. Монда әле татар халкы исән. Алар менә мондай һәйкәлгә барып җиткәннәр икән. Димәк, алар хәрәкәттә итә беләләр дигән сүз. Ну, билгеле, бу төрле халыкларның дуслыгының символы.
Менә без бүген чыгышларны ишеттек. Монда яшәгән руслар татарларга бик яхшы карыйлар. Ул электә шулай да, мин монда экспедицияләрдә булганым бар. Монда чынлап та теге шомартылмаган чын дуслык бар татарлар арасында. Мен ойлыйм, ул бик яхшы күренеш дип, без менә монда үзәк Россиядә үзебезнең изне югалтырга тиеш түгелбез. Biz haykalni qo'yganmiz ekan, shul haykalga qarab biz o'zimizni tarixni esga tushiramiz deb o'ylayman. Shunday choralar bu yil umuman dalil bo'lib tura. Biz musulmonlar chetdan kelmadik. 1100 yil ilk islom bobolarimiz islomni qabul etdi. Shuning uchun biz chetdan kelmadik. Bu bizning bu il boshqalarning iligina tugul, bu bizning ilimiz. İnşallah birleşuvimizga inşallah bu bir sebep bulup duracak deb umidlanamiz. Ham inşallah Rossiyada da İslamofobiyani bitirir deb umidlanamiz. Xalqimiz, milletimiz bizning tariximizni esga orlaydi, tariximizni barlaydi. Biz o'zimizning ota-bobolarimizni unutmaymiz ekanni, ham milletimizning qahraman ullari ham qizlarin biz isdan chiqarmisha yashaymiz ekan. Kelajakda bizning millatning ong fikri oyiq, xatiri kuchli, ham kelajagida inshaalloh umidli deb men ixlos ishonam. Chin ko'ngildan tabriklayman. Bu bizning Rossiya tarafında qaydagina bizning xonlarimiz, xonliqlarimiz bo'lmasin. Biz bu yerda izli ham biz Rossiya buyuk davlatini tuzuvda o'zimizning ulushimizni ko'rsatganini tanitamiz bugun. Сөймбике bizde ноғайларды, татарларды, Қырым татарларды бірләштірі. Сөймбике өзі ноғайлардан, ноғай урдадан, кеуге шыққан Қазанға, Қазан ханына, Сафагерейге. Сафагерей хан өзі Қырым династиясынан, Қырым татарлардан. Үш халықты бүгінгі татарны, Қырым татарны, ноғайды Сөймбике ханым бірләштірі. Мен гүлді айтам, менің ғазиз, яратқан татар халқым. Сен қыш болып іш, көбәләк болып күн. Арысланның кіші болсын он. Ерек құлыңнан йылдызлар қиылсын. Сөймбикенің ойлары тыйылсын. Бұл күн менің үшін тарихи күн. 300 ел арқылы шушы жерге Аллахы Тағаланың ярдәме белән келергә миңа туры килде. Бу жердә Касым ханлыгында безнең нәсел башлыклары, мурзалар, бебешләр, Касым мурзалары, бебешләр яшәгән. Бу тарихи көн минем өчен, безнең нәсел өчен. Менә әле татарлар без исән, безнең рухыбыз әле Аллага шөкер көчле. Кайткач мин шушыларны, туганнарны җыеп, бер бәйрәм оештырам, иншалла. Сиңа килдем бүйек илем кызы, якут таштан сының каршына, күкләр шахид. Әле бүген дә син илаһ көч бирәсең халкыма. Тарихи қала Касым шәһәрендә без, аның тарихи урыннарыннан атлыйбыз. Бу татар бистәсе. Билгеле инде монда татарлар күпләп яшәгән. Без хәзер нәкъ менә хан мәйданында, каршыбызда хан мәчете. Җәлил хәзрәт, менә без чынлап та тарихи урында, Касым шәһәрендә һәм каршыбызда хан мәчете. Менә нинди хисләр сезнең менә бүген һәм нәрсә әйтәләсез сез бу тарих турында? Менә әлхәмдүлиллаһ шушы матур чарада катнашырга насип булды. Менә күңелләр бик дулкынлана. Менә не кызганыч, безнең Татарстанда мондый борынгы мәчет сакланмаган бит. Менә бу безнең тарихыбыз, безнең ханнарыбыз заманы менә чын борынгы мәчете.
Müftü Hazret de hatta söylep de durmadı, yugurdu, şunu karşıya düşürem deyip, şuna bik dolqınlandıra da, tege, azgene, ne de var indi, mаңсулық da var indi, biz indi halden indi halga düştük diyen, Yoğalıp baradı. Yoğalıp bara, hem mında tege zamanında şuşunday məşitler durğuzgan şuşunday bizning milletimizni ko'rsatgan o'rinda bugün milletdoshları biz barmoq bilan gana sanarlıq qalganlar. Burunғы мәшітлерінің бірсі хан мәшіті. Оның ташларына тұтынғанда көңілден инде хәләт болғанын сөйләп бітіре тұрған түгіл белгілі. Мұнда татар ізі ярылып ята. Һәм біз нәқ менә шушы мәшітнің тарихына да қағылырға бұлдық. Мәчет хан мәчеті бик иске мәчет. Аның манарасын қарап, біз таныбыз нинди манараны. Әлбәттә, кече манараны Булгарныкын. Бездә Русияда калган ике манара шондай иске. Урта гасырлардан калган Булгардагына Касим мәчетендә. Касим мәчетен, үзен мәчетен Екатерина патша заманында, Петр I түгел, а Екатерина заманында 18 гасырның ахырында сүттеләр. Бары бір шол Екатеринаның заманында, инде бәрәкәтле би патша заманында мәчетне сала башладылар да. Шонардан аның бинасы бик иске түгел. Ол 18 гасырның, 19 гасырның башында инде төзелгән. Касим бай сәүдә гаиләләре аны төзеттеләр. Манарасаныкы иң иске. Минемчә түгел, инде күп тарихчылар, археологлар, сәнгать белүчеләр дә әйтәләр, бу иң Крымны алмыйча инде Крым мәчетләр, һәм Үзбек мәчете, Булгар кече манарасы һәм Касим манарасы ул иң элек, иң инде иске борынгы мәчетнең биналары безнең татар инде мәдәнияте инде иң. Аллаһка шөкер, бездә бүген тарихлы көн. Муфти хәзрәт килде. Джума намазы хан мәчетендә укылар. Безнең берте Касимда һәм Касимовский районында порядка 2000 татар мусульманнарыбыз яшый. До революции Касимовский уезд жерлерінде 13 мәчет болды. Хәзер Касимда 2 мәчет бар. Шырында село Подлипки Касимовского района анда мәчетебез бар. Сасовский район Бастаново исемле авыл анда 2 мәчетебез бар. Азеева Ермешинский район анда яны мәчет бар. Чөнки до революции 6 мәчет болды Азеевада. Рязанда безнең молельная комната һәм молельный дом ишлей с 13 года. Михайловда молельный дом ишлей. Село Кисва, Пронский район, анда молельная комната ишлей. Һәм тагын 1-2 комната Рязань өлкәсендә да ишләйләр. Бүген беренче тапкыр хан мәчетендә муфти вагаз һәм җомга намазы укыта. Бүгенге бу җомга намазында Коръән Кәрим укып, без Сөембикә ханбикәнең дә биредә халыкка хезмәт иткән, милләтебезне саклаган, аңарга дин, мәгърифәтне дә бирүгә сәбәпче булган ханнарның, аларның нәселләренең рухына да Коръән Кәрим укып дуга кылабыз. Аллаһ Раббыбыз барча дин исламга, милләткә хезмәт иткәннәргә олы әҗр вә савапларны насыйп итсен. Чын күңелдән тәбриклим. Бу безнең Россия тарафында кайда гына безнең ханнарыбыз, ханлыкларыбыз булмасын, без бу җирдә изле һәм без Россия бөек дәүләтен төзүдә үзебезнең өлешебезне күрсәткәнне танытабыз бүген.
Без бик борынгы кала Касыймда аңа 1152 елны нигез салынган. Инде без татарлар артыннан дөнья гизәбез. Монда да татарлар изе ярылып ята. Мәсәлән, әлеге урам Татарская. Гомумән, бу шәһәрдә безнең милләттәшләребезнең саны 2000-нән артык. Инде Рязань өлкәсенең үзендә 5000-нән артык дип исәпләнә. Касыйм шәһәренең үзәге бу татар бистәсе. Нәкъ менә шушы урында күпләп татарлар яшәгән. Тарихи биналар байтак. Бу бина, иске бина 19 гасырда салынган Костров мәдрәсәсе. Костровлар сәүдә гаиләсе, Илтер белән Илтер сату ителделәр, Бухара җирләреннән, Калмык җирләреннән, Мирлушка, инде шунда Каракульның ин асыл Илтерне сату ителделәр бөтен Россиядан да читкә дә сата иделәр. Мөселманнар хакында да, шәкертләр хакында да ислам динебез турында да уйлыйлар. Костров мәдрәсәсе ул иде Рязань өлкәдә дә, Тамбов өлкәдә дә шул якларда иң зур мәдрәсәсе. Шунда күп шәкертләр укыган. Мондагы мәдрәсәләрдә, мәчетләрдә хезмәт иттеләр. Иде гаилә Дәмликамовлар хан мәчетендә ишанлар булып, ахунлар булып, алар шул мәдрәсәдә дә дәресләр бирә иделәр. Костровларның акчасына монда күп укытучылар, муалимлар яшәгән. Шул Костров мәдрәсәсе революциягә чәкә эшләгән. Шуннан соң 20-нче гасырда ул инде ябык булган, төрле идарәләр, хөкүмәт идарәләре иде. Хәзерге вакытта милли автономиясы Илдар Динарович Бикуевның аркылы, аның дуслары, аның якташлары бик күп хәл бирделәр, бик күп көч бирделәр, шул бинаны татарларга кайтардылар. Хәзер монда татар мәдәниятенең үзәге Ахмет Ишембаев исемдәге. Әхмәт Ишембаев Бөек Ватан сугышы ветераны, Касыйм шәһәренең мактаулы гражданины, РСФСРның атказанган укытучысы, туган якны өйрәнүче. Әхмәт Ишембаевның хезмәтләре Касыйм шәһәр һәм кеше туган як тарихын өйрәнү дәресләрендә дә урын алган. Нам это здание отдали в 16 году. В 16 году у нас даже вот висит свидетельство о регистрации права собственности. Вот долго мы боролись за это здание, но закон федеральный от 2010 года, он для всех одинаков, и вот решением Касимовской городской думы нам это здание передали в собственность. Передали мусульманской организации города Касимова, МРОМ города Касимова. Ну а здесь находится у нас автономия. Вот. В Рязанской области проживает около 5000 татар. Они проживают компактно в Рязани, проживают в Касимовском районе, проживают в Сасовском районе, проживают в Еремишинском районе. Но больше всего татар проживает в Касимовском районе. Вот здесь раньше до революции было 18 деревень, где компактно жили татары, работало 16 мечетей. Вот. Но сейчас, к сожалению, не только татарские деревни, но и русские из карты исчезают, к сожалению. Да, это всегда было, как все эта жизнь идет по спирали. Вот. Но, а так татары, они всегда трудились, в основном жили в сельских местностях. Вот. Компактно жили в Касимове. И вот где мы сейчас находимся, это бывшая татарская слобода, так раньше она называлась. А еще раньше это называлась Ханская площадь, где жили ханы. Вот. И татары всегда вот Касимова, Касимовского района служили на благо нашей отчизны России. Вот. Они всегда были такие прогрессивные, получали образование, хорошее образование. Это возьмите Сара Касимовна Шакулова, которая закончила Сорбонский университет. Это уроженец города Касимова, вот, получил образование до революции. Это и Гатула Байзитов, выходец из села Тимгенева, который работал в департаменте иностранных дел в Санкт-Петербурге, был инициатором строительства соборной мечети. Да и что говорить, допустим, Фикрат Табеев родился в Азеве, был первый секретарь обком партии Татарстана. Так что вот наши земляки касимовские, они всегда работали на благо нашей многонациональной родины. Илебезнең иң гүзәл урыны, Ака елгасы буена урнашкан Касыйм шәһәрендә бүген дә халкыбыз күркәм гамәлләр кылып гомер итә. Киләчәктә дә шулай булыр. Рәхмәт сиңа, халкым.